Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин вәл акыйбату лил муттакин вассалату вәссәламу аля расулихи Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи әҗмәин. Әмма бәгъд. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху, хөрмәтле Хозур ТВ тамашачылары. Эфирда Имамнан сорыйк тапшыруы. Сездән килеп ирешкән сорауларга имамнарыбыз, остазларыбыз белән җавап таба торган тапшыру. Әгәр дә әле андый сорауларыгыз калган булса, рәхим итеп, безгә аларны җибәрә аласыз. Инде бүгенге тапшыруга килгәндә, әлхәмдүлилләһ, бездә бүген кунакта Казаныбызның Габдерәхим 30 Имән исемендәге Алтаң мәчетенең имамы Ирек хәзрәт Җиһаншин. Ирек хәзрәт, әссәләмү алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Раббыбыз Аллаһ бүген шушы тапшыруларыбызны файдалы кылырга насыйп итсә иде инде. Чыннан да бик кызыклы сораулар килеп ирешкән. Хәзрәт, без бүген сезнең белән матурлык һәм сәнгать һөнәрләре турында сөйләшеп үтәрбез. Инде бер сорау менә ул һәрвакытта теге ачып җибәрә торган сорау дип әйтик инде, динебездә матурлыкка карата, динебездә шушы сәнгать төрләренә карата фикер нинди, гомумән, дин буенча матурлык нәрсә ул? Ауз билләһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Мөхтәрәм кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Дөрестән дә, матурлык темасы ул бик шундый актуаль темаларның берсе булып тора. Аллаһ Тәгалә матур һәм матурлыкны ярата дип әйтә. Шуңа күрә без инде Аллаһ Тәгаләнең бәндәләре буларак, дөрестән дә, менә шул сыйфатка лаек булырга тиешлебездер дип уйлыйм. Чөнки бу Аллаһ Тәгаләнең бер рәхмәте, бәрәкәте. Аллаһ Тәгалә бу дөньяга кешеләрне яратты, төрле-төрле рәвештә, төрле халәттә, төрле вазгыятьтә. Әмма ләкин шуңа карамастан, һәрбер кешенең үзенчәлекле бер матурлыгы бар. Ул бары тик тышкы гына, тышкы якка гына карау гына түгел, ул бәлкем кешенең эчке дөньясы гына, дөньясына да карарга мөмкин, чөнки безнең өчен ул бик мөһим. Кеше тыш яктан чибәр булмаска мөмкин, әмма ләкин аның рухи ягыннан, рухи халәтеннән ул, бәлкем, кешеләргә бик күп файда китерәдер. Бәлкем, шуның белән кешеләргә, әйтик, бу дөньяны тагын да матур итеп ямьләттерәдер. Менә шуның өчен без инде матурлык дигәндә, ул инде Аллаһ Тәгаләнең бер бүләге, бер күчтәнәче булып шулай карыйбыз. Әлхәмдүлилләһ, инде чыннан да менә күңел ягыннан да безнең тышкы гамәлләребез дә чиста булырга тиеш, пөхтә булырга тиеш. Ләкин менә беренче сорауга килгәндә, чыннан да шундый һөнәрләр бар. Без бит инде һөнәрләр турында сөйләшәбез, һөнәрләр бар. Аларга инде менә шушы үлчәүне дип әйтик инде, дөреслекне яки анда матурайтып күрсәтүне бик сакларга кирәкле булган бер һөнәр бар, ул журналистлар. Шулай итеп, беренче сорау инде килеп ирешкән безнең тамашачыларыбыздан, журналистлар нинди гөнаһны еш эшләргә мөмкин? Гомумән, ислам буенча журналист булырга авырмы? Бисмиллаһи рахмани рахим. Дөрестән дә, журналистлар, алар безнең булган вазгыятьне ачыклаучылар, күрсәтүчеләр. Мәсәлән, Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә, Вә лә тәҗәссәсү бәгъдукум бәгъда, арагызда бер-берегез артыннан җасуслык эшләмәгез, бер-берегез артыннан сакланып җөрмәгез дип әйтә. Мәсәлән, журналистлар үзләренең вазыйфаларын үтәгән вакытта нинди ният белән үтиләр? Теге желтый пресса дип әйтәбез. Шул шул ният беләнме? Ягъни бер вазгыятьне начар бер хәлдә күрсәтергә дипме? Яисә ул вазгыятьне дөрестән дә үзенең хакыйкый рәвештә күрсәтү баш роль уйныймы? Менә шуңа күрә инде шуны да белергә кирәк, язган һәрбер әйбер, әйткән һәрбер сүз Кыямәт көнендә Аллаһ Тәгаләнең каршында терелгән вакытта без аның өчен җавап бирәчәкбез. Шуңа күрә ул журналистлар, әйтик, әгәр дә бер кешенең теге бер махсус бер бер әйберне начар итеп күрсәтергә теләүләре бар икән, ул менә күпме кеше күрә, шул хәтле кеше гөнаһка гөнаһка бата, мәсәлән. Харам бер әйберне күрсәтү. Яисә булмаган әйберне булган итеп күрсәтү, Ул инде гөнаһ булып санала. Шуңа күрә әйтә, хасибу кабля ан тухасибу, үзегезнең гамәлләрегезне үлчәгез әле, сезне Аллаһ Тәгалә алдында, Аллаһ Тәгалә сезне чакырып, Кыямәт көнендә сезнең гамәлләрегезне үлчәгәнчегә хәтле сез үзегезнең гамәлләрегезне үлчәгез, дип әйтә. Шуңа күрә без менә хәтта шул журналист булсын, яисә башка башка әйтик һөнәр булсын, безнең бер ниндидер критерийлар булырга тиеш. Без аны мөселман күзлеге аша уздырырга тиеш. Менә хәтта хәзерге вакытта мөселманнар арасында журналистлар да бар. Алар инде, Аллага шөкер, менә үзләренең теге, әйтик, репортажларын үлчәп язалар. Чөнки беләләр алар теге дөнья, бу дөнья беткәннән соң икенче дөнья бар. Һәм шул икенче булган дөньяда әйткән һәрбер сүз өчен, язган һәрбер фикер өчен җавап бирәсе бар. Шуңа күрә менә ул бик мөһим. Чыннан да, авыр, бер яктан караганда, хезмәт, икенче яктан, кирәкле дә хезмәт, чөнки алар ярдәмендә бик күп информация, бик күп мәгълүматны ала алабыз үзебезгә. Бу очракта инде шул сез әйткән критерийлар буенча эшләргә насыйп булсын һәрберебезгә дә. Амин шулай булсын. Хәзрәт, икенче сорау. Гарри Поттер кебек хикәяләр һәм фильмнар сихер турындагы фильмнар төркеменә керәме? Аларны карарга ярыймы, карарга ярамыймы? Бисмиллаһир рахманир рахим. Сихер дигәндә, менә Коръәндә Җин дигән сүрәсе бар. Аллаһ Тәгалә безгә ул сүрәне иңдергән, пәйгамбәрбез аша, менә безгә аны таңлаткан. Һәм шунда җиннәрнең бер кавеме чүлдән узган вакытта пәйгамбәрбез алейһиссәламның Коръән укуын ишеткән. Һәм шул Коръән укуын ишеткәч, ул кавемнең, ул җен кавеменең бер өлеше туктап, без дә бу бер бу Коръәнне беренче мәртәбә ишетәбез, без дә анарга шул сөйләнгән шул, шул ишетелгән аятьләргә без иман китердек дип әйтәләр, мөселман булалар. Һәм без моннан аңлыйбыз, җеннәр һәм мөселман җеннәр бар, һәм кяфер җеннәр бар. Һәм менә бу Гарри Поттер Дигән сыман менә шул хикәяләр яисә фильмнар, алар сихер турында сөйлиләр. Анда кеше бер җирдән икенче җиргә очып йөри, нитә. Дөрестән дә сихер, теге күз тию, күз тидерү динебездә бар, ул хак. Назар ул хак. Дип әйтә. Әмма ләкин безгә анардан сакланырга кирәк. Менә мәчетләребезгә күп кенә кешеләр киләләр. Мәсәлән, апалар, әбиләр киләләр, бабайлар киләләр. Менә хәзрәт, минем улым шундый, менә өшкерергә кирәк, фәлән кирәк, менә тыңламый да, намазга да басмый, фәлән итми. Без аны менә алар белән әңгәмә корганда, шундый кешеләр белән, әбиләр белән, бабайлар белән, менә кайбер очракларда менә без аны сорыйбыз, моның асыл булган проблема каян килде? Бу бала ни өчен шундый начар вазгыятькә эләккән? Ни өчен ул, әйтик, шул начарлык кыла башлаган, яисә менә аның халәте начарлыкка үзгәргән, ни өчен дигәндә, менә шул фильмнар, карый торган фильмнар. Без менә, әйтик, күзебез белән күргән һәрбер әйбер, ул безнең өчен информация булып, безнең акылыбызда кала. Бигрәк тә менә хәзерге вакытта әгәр дә, мәсәлән, балалар, аларның бит инде психикалары бик нечкә бит әле, алар бит әле теге психикалары әле оешмаган, ул теге әле генә, мәсәлән, яңа гына бу дөньяны аңлап килә торган балалар, менә шундый төрле фильмнарны караганда, алар инде курку, мәсәлән, мәсьәләләре арта аларда психологик яктан. Менә шуңа күрә ул инде без менә динебез яныннан караганда әйтәбез, менә шундый фильмнарны карамаска. Үзегезнең балаларыгызны тыегыз андый әйберләрдән, җәмәгать. Чөнки ул, әйтик, үзегезгә дә, үзегезнең балаларыгызга да ул бик тискәре, әйтик, тәэсир бирә һәм шулай итеп, урысча әйткәндә, дискомфорт нитә. Һәм инде ул кирәкмәгән, мәсәлән, сихер әйберләре кешеләргә дә, ул балаларга да тәэсир итә, алар шунарга ышана башлыйлар. Аннан соң, әйдәгез әле намазга дигәндә, юк, менә мин фәлән шулай эшли алам, шулай эшли алам дип омтыла ул менә шундый әйберләрне эшләргә, теге тәэсир итер, аның акылына, җанына, рухына тәэсир иткән әйберләрне эшләргә тырыша, әмма ләкин булдыра алмый. Һәм шуның белән нишли? Ул кеше ничектер рухи, рухи яктан бераз теңкәлсезлеккә чыга. Шулай бит, теге, ничек дип әйтим? рухи халәте төшкән була. Һәм инде менә шундый төрле фильмнарны без бик кирәксенми, ул кирәк кирәк түгел андый фильмнарны карарга дип аларга үгет нәсихәтләйбез. Гомумән, әгәр дә менә шушы фильмнарга кереп китсәк яки мультфильмнарга кереп китсәк, алар бик күп. Комикс дигән әйберләр дә бар һәм менә комиксларда хәзрәт бик күп төрле илаһлар күрсәтелә. Мәсәлән, берсе анда норвежский бог дип әйтә, берсе тагын нәрсә, берсе гомумән үзен әйтә, мин бог. Ягъни анда бик күп илаһлар килеп чыга. Һәм инде ул теге шул чит илдәге шул фильмнар дип әйтик инде, гади халыкка китап рәвешендә дә килеп керде, фильм рәвешендә дә килеп керде, әсәр рәвешендә дә килеп керде. Гомумән бик күп, бик күп, бик күп ни. Һәм менә бу монда бит әле шул әйбер басып тора. Беренчедән, анда илаһлар күп. Менә бу очракта без аны караганда кеше карый икән, мәсәлән, өендә, ул аны ничек кабул итәргә тиеш, теге, гомумән теге әйтә икән, я мин Аллаһ дип яки мин Бог дип просто, ул аны сүндереп куярга тиешме? Икенчедән, комиксларда бик күп хәзер теге Однополый дип әйтәбез, шулай. Юк, көчле кешеләр барлыкка килде бит инде. Ягъни алар очып та йөри, алар тагын нәрсә эшли, кешеләр, ягъни булмаган әйберләр барлыкка килде. Ул сихер түгел, ул булмаган әйберне бар дип күрсәтү. Кешеләр очып йөри ала, кешеләр бик көчле, мәсәлән. Ул як икенче мәсьәлә бар, килеп килеп туа бит инде. Өченче мәсьәлә, сез әйтмешли, теге безнең якка карамаган кыйммәтләр, гаилә кыйммәтләре булмау. Анда ир белән ир, хатын белән хатын. Менә гомумән алганда. Һәм икенче, дүртенче мәсьәлә бар әле, хәзрәт, мультфильмнар. Мультфильмнарда балаларга күрсәтергә ярыймы? Анда мультфильмнар, мәсәлән, стакан сөйләшә, трактор сөйләшә, тагын нәрсә сөйләшә, җанварлар сөйләшә. Аннан соң әйтәләр инде, теге, нигә хайваннарны рәнҗетәбез, теге, ит ашаганнарын белмиләр, менә, чөнки мультфильмда алар теге матур дуслар булып кеше рәвешендә сөйләшәләр, нитәләр. Ягъни менә мәсьәләләр бик күп. Боларны ничек карап чыгарга бөтенесен дә? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә дөрестән дә, хәзерге вакытта менә шул комиксларга карасак, чит илдә, әйтик, Европа өлкәләрендә эшләнгән шул мультфильмнар, Америкаларда эшләнгән мультфильмнарда һәм киноларында шиддәт бар, беренче яктан карасак. Икенчедән, мәрхәмәт юк. Мәрхәмәт дигән әйбер юкка чыга. Күп илаһлык мәсьәләсе бар. Алар теге матур күрсәтәләр ул әйберне, әмма ләкин бар бит инде безнең сознание, бар подсознание, шулай бит? Без инде менә шул балалар ул мультфильмнарын карыйлар, мәсәлән, анда әти-әни дигән әйбер юк. Әти бар, әти бар, әни бар, әни бар. Һәм алар инде шул менә мультфильмлар аша, әйтик, балаларның подсознаниесына шундый менә әйберне кертеп калдырырга тырышалар. Мәсәлән, һичбер әйбердән курыкмаска, күп илаһлык булганына, теге әти белән әти, әни белән әни, теге папа один, папа два, мама один, мама два дип дигән фикерне балаларның теге фикерләренә, подсознаниеләренә кертергә тырышалар. Менә бу безнең өчен куркыныч. Менә шул мультфильмнар аша да, әйтик, безнең балаларыбызга начар идеология кертергә тырышыла. Әмма ләкин шундый сорау туа, алайса мультфильмнарны карарга ярыймы дигән фикер туа. Безнең бит инде бар, әйтик, мәсәлән, дини, әгәр дә без балаларыбызга мультфильм күрсәтергә тырышабыз икән, телибез икән, рәхим итеп, менә безнең мөселман мультфильмнары бар бит. Рәхим итеп карарга мөмкин. Әгәр дә балаларыбызга менә шул теге ярар начарлыктан Алып куябыз. Кеше, теге мультфильмларда тәмәке тарталар, мәсәлән, шундый мультфильмлар бар. Бер кеше, теге бер хайван икенче хайванның артыннан җигерә, гел аны тотарга тырыша. Мәрхәмәт урынына гел шундый теге ничектер бер әйбергә омтылу, аны үзенә җәлеп итү, гел менә шуның хирыслык, менә шундый әйберләрдән ерак торырга һәм балаларга менә ул матурлыкны аңлатырга кирәк. Ә монда бик тә әти-әниләрнең роле бик мөһим. Ә әти-әниләр алар совет чорында үскәннәр бит. Алар бит менә шул совет чорындагы булган мультфильмнар белән алар үскәннәр. Әмма ләкин инде менә безнең өстебездә менә шул бурыч булып тора, аларга аңлату, яисә аларга бер альтернатива бирү. Ярар, бер бу мультфильмнарны күрсәтмибез. Аның урынына нинди альтернатива бар? Менә, мәсәлән, безнең, Аллага шөкер, менә Хозур каналында мультфильмнарыбыз бар менә балаларга. Һәм аңлатмалы, һәм матур, һәм теге, әйтик, мәгънәле. Менә шуңа күрә без теге альтернативаны карарга тиеш. Шуңа күрә без балаларыбызга ул альтернативаны күрсәтеп, аларга дөрес юлны, әйтик, дөрес юлга юнәлтергә тиешлебез. Ул безнең өстебездә бурыч булып тора, әти-әниләрнең. Әти-әниләрнең. Алдагы сорау, театрда актер булып эшлим, сәхнәдә чәчләрне күрсәтмәс өчен парик кия аламмы, диелгән. Бисмиллаһир рахманир рахим. Бу сорауга җавап бирер алдыннан шундый сорау туа. Ни өчен син театрда эшлисең? Менә син теге ул бит хатын-кыз, әгәр дә театрда эшли икән, әйтик, кияүдә булган хатын-кыз бигрәк тә, ул бит инде анда төрле-төрле рольләр була, шулай бит? Мәхәббәт рольләре һәм башка. Ул инде безнең динебезгә каршы килә. Синең ирең булган хәлдә син инде парик тагу урынына ул әле кечкенә генә ни бер, әйме? Әмма ләкин син башка җегет, башка кешеләр белән, башка ир кешеләр белән, әйтик, син бер рольләрне уйныйсың. Хәтта кайберләрендә мөхәббәт рольләре була. Ул теге бөтенләй кешенең теге рухи яктан юкка чыгара ул бөтен ниләрне, бөтен, әйтик, ориентирларны. Шуңа күрә бу парик тагып такмау ул бәлкем шуңа хәтле ни булмас. Әйтик, ниндидер гөнаһ булмас, әмма ләкин әгәр дә менә башка чит ят булган кешеләр белән, ир кешеләр белән әгәр дә шундый рольләр уйнана икән, ул вакытта ул гөнаһ булып санала. Хәтта әгәр дә, хәтта әгәр дә, мәсәлән, шундый мәхәббәт рольләре уйнган вакытта, уйнанган вакытта, әгәр дә ир кеше әйтсә, мин сине яратам, син минем хатыным дип әйтсә, хатын-кыз әйтсә, мин дә сине яратам, син минем ирем дип әйтсә, аларның никахлары була. Ягъни иҗаб һәм кабул, менә ислам динендә, шәриатта иҗаб кабул бар. Теге мин сине мин сиңа кияүгә чыктым, син мин син минем ирем, мин сине кияүгә алдым, үземә хәләл җефетлеккә алдым дип әйтсә, аларның никахлары булган була. Шуңа күрә бу да бик четерекле мәсьәләләр. Хәтта менә театрда уйнаучы актерларга да бу мәсьәләләрне бик нечкә итеп карарга кирәк. Ягъни, әгәр дә теге шундый рольләргә кешеләрне, теге өйләнгән ирләрне, өйләнгән хатын-кызларны нитсәләр, билгеләсәләр, ул инде ниндидер ул гөнаһ була бит инде. Шуңа күрә без аны анардан, әйтик, ерак торырга тиешле булабыз. Хәзрәт, шундый ук мәкаләдә бер сорау, викинглар турында сериалны карау гөнаһмы яки тарихны белергә теләү нияте белән булса гөнаһ түгелме? Бисмиллаһир рахманир рахим. Викинглар алар бит тарихта булганнар, шулай бит? Ул тарих, без аны юкка чыгара алмыйбыз. Монда икенче сорау тора. Бу викингларны ничек күрсәтәләр? Һәм теге җәмгыятькә ул викингларны, әйтик, бу видеоларны ясаучы, әйтик, операторлар яисә оештыручылар, алар ул викингларны кем итеп күрсәтергә телиләр? Әгәр дә менә беренче сорауда журналистлар турында булды бит, менә теге алар ничек күрсәтәләр аны? Дөрестән хакыйкый яктан күрсәтәләрме, юкса югыйсә аларны башка бик матур, теге ул гөнаһларны матур рәвештә күрсәтәләрме? Алар менә аларның төп вазыйфалары нинди булган? Алар бер җиргә барып та нишләгәннәр? Кешене теге кешеләрне, әйтик, ничек дип әйтим, Урлау, талау белән дә бит. Әйе, әйе. Алар кешеләрне урлаганнар, талаганнар, әйтик, хатын-кызларга карата нинди гөнаһлы эшләр эшләгәннәр һәм башка. Менә аларны шулай итеп күрсәтәләрме? Гыйбрәт өчен, югыйсә аларны менә шул гөнаһларны матур итеп күрсәтәләрме? Әгәр дә ул теге Голливуд якларында төшелгән әйбер булса, әлбәттә, ул гөнаһны матур итеп күрсәтә. Ягъни Ул гөнаһны мин дә эшли алам, ул дип кеше, тамашачы шуны шул фикер белән ул фильмны карап бетерә. Һәм инде ул безнең җәмгыятькә карата ниндидер начарлык уята. Шуңа күрә без аннарга да теге четрекле итеп карарга тиешле булабыз. Тарихны белергә тиешме? Әйе, тиеш. Әмма ләкин дөрес итеп белергә тиешле без ул тарихны. Алдагы сорау. Тәрҗемәче буларак төрле фирмалар белән эш алып барырга туры килә. Кайбер чакта дингә туры килеп бетмәгән әйберләрне дә тәрҗемә итәргә туры килә. Алкоголь продукциясе буенча да, табак турында да тәрҗемә итәм, тәмәке турында, мәсәлән. Бу очракта миңа нәрсә эшләргә дип сорау бирәләр. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әгәр дә харам, мәсәлән, харам әйбергә кешене җәлеп итәләр икән, әйдә, менә шундый эш бар, шуны шуны әйтик, тәрҗемә итәргә кирәк. Пәйгамбәребезнең алейһиссәламның бер хәдисе бар, мәсәлән, аракыны эчүчеләр, аракыны ташучылар, бирүчеләр, алучылар, шул табында булучылар, Аллаһ Тәгалә ләгънәтләгән андый кешеләрне. Менә кеше үзе әгәр дә мөселман икән, ки мөселман булса, ул, әйтик, гөнаһлы әйберләрдән ерагаерга тиеш. Аллаһ Тәгаләдән сорарга тиеш, Я Раббым, миңа менә бу тәрҗемә эше булмады, Я Раббым, миңа хәерле тәрҗемә эше насыйп ит. Тагын да, ни, бу гөнаһ, гөнаһлы булган җирләрдән, гөнаһлы булган тәрҗемә эшләреннән мине сакла, миңа хәерле, бәрәкәтле ризыклар бир дип, әгәр дә кеше шулай дога кылса, Аллаһ Тәгалә ул кешегә башка җирдән хәерле, хәләл, әйтик, эшләр бирәчәк. Сорагыз, ди, удуни астаҗиб ләкум. Миннән сорагыз, ди Аллаһ Тәгалә әйтә, мин сезгә ул соравыгызга җавап бирермен, дип әйтә. Менә шул бик мөһим ул мәсьәлә. Аңлашылды. Алдагы сорау, әдәбият укытучысына ислам диненә туры килми торган әсәрләрне балаларга укытырга ярыймы? Мәсәлән, анда үтерүләр, хыянәт темалары күтәрелүе мөмкин. Гомумән, мәктәпне алсак, мәктәп программасын укытучы төземи һәм анда эшләгән укытучыларга менә бик күп нәрсә аша үтәргә туры килә. Бу очракта менә ничегрәк аларга эш итәргә? Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлбәттә, һәр кеше, һәр укытучы булсын, һәр кеше менә билгеле бер информация үзе аша уздырырга тиеш. Мәсәлән, Дарвин теориясе бар инде мәктәпләрдә. Ул бит инде безнең мәктәпләрнең күбесендә бар. Теге ул менә маймылдан чыккан дип һәм башка. Әгәр дә мөселман кеше булса, укытучы мөселман булса, әлбәттә, ул үзе аша аны уздырырга тиешле. Ул балаларга дөрес хакыйкатьне аңлатырга тиеш. Аның өстендә ул фарз булып тора. Ваҗиб теге ул менә балаларга аңлатырга. Әлбәттә, безнең федераль әйтик законнар буенча бирелгән бер теге ниләр бар, ГОСТ. ГОСТлар бар, әйе. Шул ГОСТ нигезендә анда әйтик бирелгән шул информацияне без аңлатырга тиешле, әмма ләкин дөрес рәвештә булганны аңлатырга тиешле. Әгәр дә, әгәр дә ул теманы, темага ничектер кыенсынса, аңлатырга кыенсынса, ул аңлатмасын ул аны. Ягъни гөнаһка батмасын ул, чөнки әлбәттә, менә ул балалар әгәр дә шул информацияне мөселман бер кешедән алсалар, ә ул дөрес булмаса, аннан соң бит алар башка җирләрдә әйтәләр, менә фәлән укытучы безгә шулай әйтте. Менә ул бит мөселман. Ягъни монда ислам дигән төшенчә бик нечкә мәгънәдә булып тора. Гомумән, әсәрләр дә бар бит, хәзрәт. Менә без инде алар турында сөйләшеп киттек бераз гына, менә шул Гарри Поттер кебек тагын нәрсә. Бездә дә бит инде әкиятләр дә бар, дию пәриләре бар. Безнең әдәбиятыбыз бар. Әмма ләкин үзебезнең үзебезнең әкиятләребездә дә шулай ук бит инде. Суаналары да бар, шүрәлеләр дә бар. Әйе. Ну, ул безнең фольклорыбыз, ул ул әкиятләр. Ул әкиятнең ниләрне без аны фольклор итеп, бу безнең фольклор, бу хакыйкать түгел, бу фольклорна дип аңлатырга тиешле. Менә татар халкында һәрбер халкының бит үзенең үзенчәлеге бар. Безнең дә милләтебезнең үзенчәлеге бар. Шүрәлесе бар анда, су анасы бар һәм башка. Ул уйлап чыгарылган образлар, ул кеше кешенең теге хыялында булган образлар. Аны шулай итеп аңлатырга кирәк. Теге бу хакыйкать түгел, бу хакыйкатьтер, менә монарга омтылыгыз, менә шулай итеп булыгыз дип Аңлату дөрес түгел, ялгыш. Монда инде сорау бирелгән, Голливуд фильмнарын карау гөнаһмы диелгән. Гомумән, әйдәгез, алайса сорауны үзгәртик. Нинди дә булса бер фильм, видеофильм, видео караганда бу карый торган фильмнарга, видеоларга нинди таләпләр куела, менә без карый алсын өчен? Бисмиллаһир рахманир. Мәсәлән, ул э, безнең шариатка туры китерергә килергә тиеш. Э, анда, мәсәлән, менә э, Әр-Рисали дигән бер ни бар, фильм бар пәйгамбәребез турында. Анда пәйгамбәребезнең, мәсәлән, бите күрсәтелми. Әгәр дә бер фильмда әйтсәләр, менә бу пәйгамбәрнең ни дип, ул харам, андый фильмнарны карарга ярамый. Чөнки пәйгамбәребезнең битен безнең арабызда беркем дә белми, күрмәде дә. Шуңа күрә, әмма без анарга янә дә иман китердек, Әшһәду әннә Мухаммәдән абду расуле дип әйттек. Без шаһитлек шаһитлек кылабыз, Мухаммәд алейһиссәлам Аллаһ Тәгаләнең хак расуле һәм илчесе дип. Шуңа күрә менә монда ул фильмнарны гомумән теге чит ил фильмнарын кеше үзе мөселман булып та фильтрларга тиеш, фильтр аша уздырырга тиеш. Хәтта бигрәк тә менә балаларга әйтик күрсәтер алдыннан без бит инде хәзер шундый дөньяда яшибез, теләгән фильмны карый алабыз. Әти-әниләр дә үзләренең балаларына нинди нинди информацияне бирергә телиләр икән, теге менә Безнең бит менә, ничек әйтим, сәнгать ягыннан, һөнәр ягыннан. Без менә, әгәр дә теләсәк, хәзер төрле менә сайтка кереп, яисә төрле хостингларга кереп, төрле информацияне ала алабыз. Мәсәлән, улым, мин телим, менә син шундый сәнгать эшлеклесе бул, яисә син менә шундый, әйтик, трактор хезмәткәре бул дип, әгәр дә әйтәбез, менә улым, кара, менә монда, менә шундый авылда гыйбрәт бирүче, дөрес Менә позитив яктан гыйбрәт бирүче әйберләрне күрсәтергә тырышырга кирәк. Шуңа күрә ки, менә шул балалар кечкенәдән үк алар менә анарга омтылып, тукта, кара әле, менә безнең дәү әти шулай иде, механизатор иде, мәсәлән. Менә хәзер аның турында шуның хәтле менә яхшы фикерләр әйтә. Ул вафат булды, әмма ләкин аның турында шундый яхшы мәгълүмат бар, аның турында, әйтик, аны бик мактыйлар һәм башка да. Менә шулай итеп без булган үрнәкләрне, булган образларны, әгәр дә без, әйтик, үзебезнең балаларыбызга уңай яктан күрсәтсәк, уңайлы образларны, ул хәтта безнең менә, әйтик, аның файдасы булыр һәм ул балаларыбыз дөрес юлда үзләренең һөнәрләрен сайлап яшәячәкләр. Һәм шулай итеп, менә безнең өчен дә ул бик уңайлы булыр дип әйтәм. Инде, хөрмәтле тамашачыларыбыз, исегезгә төшереп үтәм, эфирда Имамнан сыр юк тапшыруы бара. Бүген бездә кунакта Габдерәхим 30 Имәни исемендәге Алтаң мәчетенең имамы Ирек хәзрәт Җиһаншин. Без аның белән бүген, гомумән, матурлык, сәнгать, сәнгать һөнәрләре турында сүз алып барабыз. Хәзрәт, алдагы сорау, шулай да инде, әгәр дә кеше, мәсәлән, эшкә урнашты ди, ул театр булсын, яки фильмнар төшерә, яки видеолар төшерә, яки гомумән, мәсәлән, менә Хозур ТВ төшерә фильмнар, видеолар ди. Ул вакытта режиссерга фильм төшергәндә, яки спектакль куйганда ислам таләпләренә кагылышлы нинди кагыйдәләрне истә тотарга кирәк, нәрсәләрне төшерергә рөхсәт ителә, ә нәрсәләрне юк, нәрсәләрне бәлки сөйләп кенә үтәргә кирәктер? Бисмиллаһи рахмани рахим. Ул да бик мөһим сорау. Мәсәлән, режиссер әгәр дә бер мәхәббәт турында фильм төшерә икән, мәхәббәт нинди була ала? Мәхәббәт үзеңнең ватаныңа була ала, үзеңнең әниеңә карата, үзеңнең туган ягыңа карата, мәсәлән. Әгәр дә кеше ир белән хатын-кыз менә шундый мәхәббәт Әйтик, сценасын төшерелә икән, монда менә бу четерекле мәсьәлә. Чит кеше белән, чит ир кеше белән чит хатын-кызның бергә булулары харам. Бу бер. Икенчесе, теге харам эчемлекләр турында. Ул бит инде пропаганда була. Шулай бит, менә кеше карый торган әйберне ул үзенә аны бердәндер теге применение к действию дип әйтәбез инде урысча әйткәндә. Ул аны теге үзенә хыял итеп подсознаниега куя һәм инде аннан соң билгеле бер вакыттан соң, кара әле, менә шундый сцена бар иде, мин бит шулай эшләсәм, аның берни дә ни булмый бит дип, шундый кеше теге гөнаһка омтылырга мөмкин. Һәм инде Әлбәттә, харам сценалар, харам эчемлекле булган ниләр, әйберләрне, теге булмаган әйберләрне булган кебек күрсәтү, менә аларны төшерер алдыннан кеше, әйтик, режиссерлар ниләр сценарийны язган вакытта аны уйларга тиешләр, чөнки бу бик мөһим. Бу бик мөһим. Алдагы сорау, үз хатыныңны фотосурәткә төшерергә ярыймы дип безгә сорау биргәннәр. Гомумән, хатын-кызларны, ир кешеләрне теге карточка төшерергә безнең менә элекке инде абыстаебыз Әлмира Әдиятуллина урыны җәннәттә булсын, ул инде менә үзенең вакытында хатын-кызларны, мәсәлән, паспортка төшерергә җаулыклы рәвештә төшерергә омтылды һәм ул максатына иреште. Менә безнең өчен ул бик ни, бик олы абыстаебыз, урыны җәннәттә булсын. Әлбәттә, теге хатын-кызны төшергә ярый, әмма ләкин ул хатын-кызны башка кешеләргә күрсәтмәскә. Ягъни, хатын-кыз, әгәр дә кияүгә чыккан булса, ул бары тик үзенең ире алдында, ире, иренә генә үзенең гүзәллекләрен, матурлыкларын күрсәтергә аның өстендә бурыч булып тора. Чөнки ул аның хатыны, ул анарга кияүгә чыкты. Әгәр ул фотографияләр, ул фотографияләр теге башка кешеләргә танытыр, танытыр өчен, күрсәтер өчен ясала икән, ул, әлбәттә, харам булып санала, ярамый, гөнаһ. Үзеңнең хатыныңны башкаларына, башка кешеләр дә, әгәр дә ул хатын-кыздан теге шәһвәт тойсалар, менә кара әле чибәр нинди, бу бит фәләннең хатыны, ну, шундый чибәр дип әгәр дә әйтсә, ул үзенең теге шәһвәтен ниткән була, ул да харам, Алла сакласын. Менә шул хатын-кызның, әйтик, әгәр дә үзе өчен булса, мәсәлән, паспортлар өчен, яисә теге телефонда кемдер фотография төшә, истәлек өчен, ул берни дә ни түгел. Әмма ләкин башка җәмгыятькә яисә башка кешеләргә әгәр дә була икән, ул инде гөнаһ булып санала. Гомумән, хатын-кызлар үзләре дә бит үзләрен үзләре төшереп тә соцчелтәрләргә куялар. Бу очракта? Менә социаль челтәрләр дә бүгенге көндә блоклар алып бара кешеләр. Әйе, әйе, алар бик бик шундый пычрак дип әйтим. Ни өчен? Анда бик күп гөнаһ нителә. Мәсәлән, кайбер кайбер гүзәл затларны, матур хатын-кызларның фотографияләрен ишеткәнем бар. Аларны алып, теге начар, теге фикерле, уйлы, фикерле кешеләр аларны кулланып, менә фәлән кыз дип, шулай итеп, булмаган әйберне булган итеп күрсәтү, күрсәтә алалар, кызганычка каршы. Теге ул булмаган хатын-кызны менә шундый-шундый ул начарлык кыла, шундый фахишәлек кыла, Алла сакласын, шундый яктан күрсәтергә мөмкин. Шуңа күрә социаль челтәрләрдә дә, әйтик, мин менә әйтер идем, безнең кызларыбызга, безнең сеңелләребезгә, инде үзегезнең фотографияләрегезне, үзегезнең теге билгеләрегезне социаль челтәрләргә куймаска тырышыгыз. Куймаска тырышыгыз, чөнки күз тидерәләр. Менә күз тию бармы? Бар, әйе, хак. Кеше карый, аның турында ниндидер фикер уйлана башлый, ул кешегә дә аннан соң күз тидерә алалар. Менә шундый әйберләр дә бар. Хәзрәт, алдагы сорау, мәчеткә кәсеп рәвешендә түләүле экскурсияләр оештырырга ярыймы? Бисмиллаһир рахманир рахим. Мәчеткә экскурсия ясарга, әлбәттә, ярый, әмма ләкин түләүле рәвештә ялгыш. Чөнки мәчет ул бөтен халыкка ачык булган бер оешма, диненә карамастан, әйтик, милләтенә карамастан, тән төсенә карамастан, һәр кеше мәчеткә керә ала. Әмма ләкин монда икенче сорау туа. Монда мәчеткә керүче кеше, ул әгәр дә, мәсәлән, хатын-кызларны әгәр дә күз алдыбызда алсак, аларның хаиз, нифас мәсьәләсе булмаска тиеш. Ягъни, әгәр дә хатын-кызның теге бала табуын, тапканнан соң 40 эчендә кан агуы менә була гадәттәгечә. Менә шул мизгелләрдә, шул көннәрдә мәчеткә керергә, намаз укырга, Коръән укырга, ураза тотарга ярамый хатын-кызга. Бу беренчесе. Икенчедән, әгәр дә хатын-кызның гаурәте ачык булса, әлбәттә, анарга мәчеткә керергә ярамый. Аның хатын-кызның гаурәте инде бары тик менә бите генә ачык булырга тиеш һәм кулның менә беләзеккә хәтле булган менә бу бу кул очлары. Кул очлары, әйе, кул очларына хәтле ачык булырга рөхсәт ителә. Калган бөтен беләзектән ябык. Беләзектән бөтен әйтик әгъзалары ябык булырга тиеш. Әгәр дә шундый шартларга туры килә икән, ул вакытта хатын-кызга мәчеткә керергә ярый. Диненә карамастан, тән төсенә карамастан, рәхим итсеннәр. Хәтта кайбер кешеләр мәчеткә килеп, менә шул рухи рухи бәрәкәтне күреп, сизеп, Хәтта туры юлга басучылар да бар, Аллага шөкер. Шуңа күрә без инде менә мәчеткә кергәндә дә әйтәбез, мәчеттә алыш-биреш, акча бирү, акча инде ул ярамый, дөрес түгел. Инде әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, сорауларга җавап бетердек бугай. Аллаһ Тәгалә безгә шушы җавапларны файдалы кылып, инде киләчәктә үзебезгә файдаланырга бер гыйлем итеп кулланырга насыйп итсә иде. Хөрмәтле Хозур ТВ тамашачылары, исегезгә төшерәбез, бүген бездә кунакта Казаныбызның Габдерәхим 30 Имәни исемендәге Ал Таң мәчетенең имамы Ирек хәзрәт Җиһаншин иде. Ирек хәзрәт, саубуллашабыз сезнең белән. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Вә алейкүссәлам вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Бик зур рәхмәт студиягызга чакырган өчен. Аллаһ Тәгалә сезгә эшләрегездә иҗади уңышларга ирешүләрегез насыйп итсен. Менә бу сорауларга хәерле рәвештә инде Аллаһ Тәгалә хәерле җавапларын бирсен һәм инде тамашачыларга да менә шул сөйләнгән вәгазьләргә карата, сорауларга карата гамәл гыйбадәт кылуыгызны насыйп итсен. Күрешкәнчегә хәтле, вә алейкүмсәлам вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Хөрмәтле Хозур ТВ тамашачылары, эфирда Имамнан сорыйк тапшыруы иде. Ни кызганыч, ахырында якынлашты. Инде әле сорауларыгыз безгә юллый аласыз. Бүгенгә саубуллашып торабыз сезнең белән. Әссәләмү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ.